Әссәламегаләйкем, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән ташкабактан бик тәмле генә ризык әзерләрбез. Бисмилла рахман рахим, эшебезне иң беренче без инде ташкабактан башлыйбыз. Ташкабакны юып әзерләп куйдым. Без аңа менә шундый тәмле тәмләткечләр салабыз. Кемнең өендә нинди тәмле тәмләткече бар? Кипкән тәмләткечләр. Әлбәттә инде менә шулай борыч сибеп җибәрәбез. Тоз сибәбез. Һәм болгатабыз. Ташкабакны әзерләп куйдык. Хәзер безгә сыр кирәк булыр. Сыр, сулугуни сыры алдым дип әйттем. Без аны хәзер ваграк угычтан уабыз. Аңа бер 3-4 кашык сухари салабыз. Менә шулай әйбәтләп болгатабыз. Йомыркага әзрәк тоз сибеп җибәрәбез. Һәм әйбәтләп болгатабыз. 180 градуслы кызулыктагы безгә мич кирәк булачак. Мин инде аны кабызып куйдым. Минем мичем әзер. Һәм инде менә шулай пергамент җәеп, табаны әзерләдек. Башта инде без әзер ташкабакны онда әвәлибез. Аннары соң йомыркада әвәлибез. Йомыркадан алып, без аны менә сухари белән сырлы сухарида әвәләп, пергамент кәгазьләргә куячакбыз. Менә шулай, менә шулай онда әвәләп куйыйм әле башта. Шундый бик тәмле, Алла бирса, Алла бирса, безнең кабымлы дип әйтимме, тәмле кабачкиебыз. Таш кабагыбыз булыр. Хәзер йомыркада, йомыркада әвәлибез дә һәм сырлы, сухарилы сырда әвәлибез. Һәм шулай аны пергаментлы кәгазьгә Тәмле ашыйм дисәң, әлбәттә, тырышлык кирәк. Шулай тәмле ризыкларны ашыйсың килсә, күңел биреп эшләргә кирәк. Хәзер инде без аны 180 градуста кайнар мичкә куябыз. Бисмиллахиррахманиррахим. 30-40 минутка Аллага тапшырдык. Менә инде студиябезгә тәмле исләрен чыгарып, безнең ташкабактан ризыгыбыз әзер булды. Бисмиллахиррахманиррахим. Субханалла, субханалла. Менә карагыз әле. Менә ничек ул алтынсу төскә керде шундый. Хөрмәтле тамашачыларым, шундый тәмле кабымлыгыбыз әзер булды. Мин сезгә исән озын матур гомерләр телим. Ашларыгыз тәмле булсын.